Зәйлеләр, шул исәптән пенсионерлар бүгенге вазгыятны аңлап өйдә утыруны хуплый. Китап укырга яратучы пенсионер Людмила Нигуляева карантинга кадәр китапханәдән күпләп китап алып кайткан булган. Остальное свободное время читаю. Китап укыйм, бәйлим, компьютердан яңалыклар укыйм, телевизордан фильмнар, вакыт тапшыруын карыйм ди Людмила Нигуляева. Проходит по стране. Яңа ел һәм 8 мартка танышларына салфеткалар бәйләп бүләк иткән. Хәзер исә өйдә утыру форсатыннан файдаланып, Пасха бәйрәменә бүләк әзерли ул. Это вот подставочка. Туганнарым, дусларым кул эшләремне ярата, аларны зур бүләк дип саный. Хәзер мин йомырка кую өчен салфеткалар бәйлим ди Людмила Нигуляева. Бүгенге көндә төп аралашу чарасы булып телефон тора. Происходит общение со всем миром. WhatsApp, Skype, Контакт, классташлар һәм башка функциялар кулланып, бөтен дөнья белән телефоннан аралашабыз. Түләүләрне дә шуның аша башкарабыз ди Людмила Нигуляева. Много всяких вещей. Тормыш иптәше Николай исә рәсем сәнгатен үзитә. Елның төрле фасылын сурәтләргә ярата. Һәркемнең зәвыгын белеп, картиналар ясап бүләк итә. Тулаем алганда әлеге гаилә эшсез, шөгыльсез утырмый. Ситуация, как сказать, все-таки нормализуется. Мондый ситуация илебездә 1960 елда булган. Халык, хөкүмәт һәм табиблар әйткәннәрне үтәп, аны җиңеп чыккан ди Людмила Нигуляева. Саф һавада, табигать кочагында булулар алда әле. Аның өчен кушылган барлык кагыйдәләрне үтәп, бу вазгыятьтән бергәләп чыгарга кирәк. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.